Башкалабызда махсус операцияда катнашучыларга ярдәм йөзеннән бергәлектә көч хәйрия концерты үтте. Концертта танылган ир-ат җырчылар гына чыгыш ясады. Чарада безнең хәбәрчебез дә булып кайтты. Сейдәш мәдәни үзәгендә махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм итү йөзеннән бергәлектә көч дигән хәйрия концерты оештырыла. Мәдәният үзәгенең тамашачылар залы 500 тамашачыга исәпләнгән. Билет бәясе 1000 сумнан иде. Моннан тыш теләгән һәркем акчалата да ярдәм күрсәтә ала. Әйтик, концертка килә алмаган Рифат Зарипов үз өлешен акчалата бирергә булган. Ничек тә булса ярдәм итәсе килде. Инде менә җыелган шушы акчаларга дип әйтик, инде кирәкле әйберләр алып, шунда фронтка җибәрергә. Чөнки анда сөйләшеп аралашып торабыз, кытлык бар, күп әйбергә, яшерен батырын түгел, бөтен дөнья белән булышабыз, бөтен бер кеше дә битараф калмады бу көннәрдә бу вакыйга буенча. Шуңа бездә инде туктара артистлар җырлап кына йөри түгел, менә шундый эштә эшләгәләр дип без дә эшләргә булдык. Шунысын да әйтергә кирәк, концертта бары тик ир-ат җырчылар гына катнашты. Моның сәбәбен егетләрнең уртак фикергә тиз һәм җиңел килүләре белән аңлаттылар. Шулай да алар арасында бер хатын-кыз бар иде. Ул да булса алып баручы Гөлназ Сафарова. Егетләр әйтүенчә, аны концертка ям өстәр өчен чакырганнар. Нендигене ашлык еллар булса, нендигене сугышлар булса да, театрсыз яшәмәгән безнең халык. Шуңа күрә безнең хезмәт, артистлар хезмәте бик кирәкле, дип исәплим менә бу чорда. Монда бүген инде ул тематик кич булгач инде монда барыбер да аның максаты әзрәк кенә тамашачының күңелен күрү һәм дә ки материаль матди ярдәм. Җыр ул кешенең күңелен кайсы җыр күтәрә ала, шул җырларга тиеш. Искәндәр Гамалдинов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яулыклары.